Хәерле көн, хөрмәтле пресс-конференцияда катнашучы кунаклар һәм журналистлар. Сезне Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрының 90-нчы юбилей сезонының беренче премьерасына багышланган пресс-конференцияда сәламләргә шатбыз. 26 октябрь театрыбыз сәхнәсендә яңа спектакль «Ой булбулым» комедиясе һәм сүзебез дә бүген шуның хакында булачак. Безнең чарада катнашалар Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры директоры Фәнис Наил улы Мусагыйтов, Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрының баш режиссеры Туфан Риф улы Имаметдинов, Татарстанның халык артисты «Ой булбулым» спектаклендә катнашучы Лилия Рафаил кызы Миңнуллина, Татарстан Республикасы Министрлар Кабинетының гражданлык хәле актларын теркәү идарәсе башлыгы Гөлшат Тәҗи кызы Нигъмәтуллина. Шулай бүген залда әлеге спектакльдә катнашучы артистларыбыз Россиянең атказанган Татарстанның халык артисты Зөфәр Назим улы Харисов һәм Татарстанның атказанган артисты Гүзәл Мәдәрис кызы Гарәпшина да бар. Театр әһелләре дәүләт органнары җитәкчеләре генә түгел, үз гомерләрен студентларны укытуга һәм заводта эшләүгә багышлаган хөрмәтле кешеләребез дә биредә бар. Алар бүген безнең арада Мидхәт Сафа улы һәм Венера Гали кызы Нурсубиннар шушы алтын залда бриллиант кунак. Чөнки алар быел бриллиант туйларын билгеләп үтәләр. Хәзер инде пресс-конференцияның сораулары эшенә күчик һәм Фәнис Наилевич беренче сорау сезгә булыр. Тинчурин театрына быел 90 ел һәм аның 20 елы сезнең белән бергә узылган. Театрда өлкән буында, урта буында, яшь буында дус тату яши һәм шушы вакыт эчендә өлкәннәр белән дустана мөнәсәбәтне ничек саклап кала алдыгыз? Хәерле көн. Ничек саклап кала алдыгыз дип әле минем 21 ел санап караганда эшләүгә. Ул вакытта кем килгән булар? Яшь кызлар, яшь егетләр иде. Шуңа күрә без бер вакытта да авыр сүзгә килергә тырышмадык һәм кирәге дә юк анда егетләр. Гел күңелеңдә яхшылык булса, ул сөйләшүләр дә һәм бергә эшләүләр дә шул хәтле уңай, шул хәтле рәхәт дип әйтим, һәм эшләр дә гөрләп бара. Рәхмәт зур җавабыгыз өчен. Чыннан да театрыбызда дус тату коллектив. Хәзер өлкәннәр катнашында махсус спектакль әзерләнә һәм өлкән артистларны бер сәхнәдә туплау үзе бер күркәм гадәт һәм өлкәннәргә карата зур хөрмәт. Әзгенә спектакльдән кыскача фактлар белән таныштырып узасы килә сезне. Театр оешуга 90 ел тулуына режиссерыбыз Туфан Риф улы Шамил Фәрхетдиновтан махсус пьеса язарга сорый. Һәм Шамил абый пьесаны 23 елның яңа ел каникулларында яза башлый һәм алар бергәләшеп Туфан Рифович белән киңәшләшеп, уртак фикергә килеп эшлиләр. Һәм пьеса нәкъ сабый бала кебек 9 айдан соң дөньяга килә. Һәм Туфан Рифович киләсе соравыбыз сезгә булыр. Әлеге спектакльгә алыну идеясе ничек туды һәм спектакльне сәхнәләштерү өчен пьесаның нинди булуы сезгә мөһим иде? Хәерле көннәр, Үзбәкстан сезне күрергә бүген шундый матур залда. Бу залның дирекциясенә дә бик зур рәхмәтле. Алар безнең белән бергәләп инде бу конференцияны эшләргә булдылар. Менә шулай бик матур итеп без бу конференцияны башлыйбыз. Без аңлыйбыз инде 90 ел ул шундый зур безнең өчен юбилей. Һәм минем фикеремчә 90 еллыкка зур бүләк булсын өчен шундый спектакль чыгарырга кирәк иде. Чөнки 90 еллыкка кем җиткерде безне? Шул кешеләр инде. Бу безнең олуг буын. Шуңа күрә алар булмаса, безнең театрда яшәмәс иде. Шуңа күрә аларга багышлап инде, аларга рәхмәт йөзеннән без бу спектакльне чыгарырга уйладык. Шуңа күрә менә олуг буын безнең ул бик кирәкле звено дип әйтәсем килә. Чөнки ул безнең
тарих кына түгел, ул безнең киләчәктә. Без ничек үз тарихыбызга карасак, шундый киләчәк булачак. Шуңа күрә мондый проблеманы күтәреп, biz bu спектакльне эшли башладык. Bu актерларда bu спектакльгә, bu пьесага бик караш белән алындылар инде, алар ниндидер алымнарны, ниндидер сюжет линияларында төзәтеп, мин белән бергә инде, Шамил абый белән бергә biz бергәләп аны яздык дип тә әйтеп була инде. Шуңа күрә аларга зур рәхмәт. Рәхмәт җавабыгыз өчен. Һәм чыннан да спектакльне сәхнәгә кую ул зур тырышлык, көч сорый. Һәм мисал өчен Ой былбыл спектаклендә генә дә 10 артист катнаша, һәм аларның иң өлкәненә 76 яшь, иң яшенә 20. Һәм геройларның исемнәре дә шундый үзенчәлекле: Фикус, Гөлҗәннәт, Бүләкбану һәм башкалар. Менә Бүләкбану ролен безнең Ләйлә апа Миңнуллина уйный. Һәм Ләйлә апа, киләсе сорау сезгә булыр. Бүләкбану белән Ләйлә Миңнуллина арасында уртаклыклар күбрәкме, әллә аермалармы? Һәм әлеге героиня белән сезнең характерыгыз туры киләме? Миңа бу спектакльдә Бүләкбану ролен миңа бәхете насыйп булды. Бүләкбануга аңа 91 яшь. Бу әби белән минем арада шаршылыклар шактый. Беренчедән, ул Бүләкбану йомшак күңелле. Ул бик бала җанлы, ул бик кешелекле. Һәм ул үзенең гомер юлын ялгызлыкта үтү насыйп булган аңа шул тормыш күгендә ялгыз канат булып кагынып яшәү насыйп булган. Ул үзенең гомерен ялгызлыкта үткәрә, 2 кызын ялгызлыкта үстерә, аның ире бик яшьли үлеп китә. Ул 2 кызын кочаклап берүзе кала һәм кызларын әйбәт итеп, матур итеп, тәүфыйк итеп, аякка бастыра, аларга югары белем бирә. Һәм кызлары шулай итеп, олы тормыш юлына аяк басалар. Олы кызы кияүгә чыгып, Германияга китеп бара. Бу кече кызы белән кала. Кече кызы авылдагы йортын сатып, китеп бара шәһәргә әнисен алып. Һәм кызганыч, аның кече кызы аварияга очрап, юл фаҗигасында һәлак була һәм Бүләкбану бер ялгызы яшәп кала. Аның буяклары миңа ошамаган, Алла сакласын. Минем кызым берәү, Аллага шөкер, исән сау. 2 ныгым белән гөрләшеп, кызым белән бергәләшеп яшәп ятабыз. Мин сезгә менә кыска гына Бүләкбануның биографиясын сөйләп үттем. Һәм килеп җитә шундый заман, Бүләкбану бик каты авырый башлый. Үзен-үзе тәрбияли алмый, карый алмый башлый. Һәм Германиядагы кызы кайтып, аны интернат дип әйтим инде, өлкәннәр йорты дип әйтим инде, картлар йорты дип әйтәсем килми инде бигрәк. Чынында картлар йорты инде ул. Тел әйләнмәй дип әйтелгән. Шунда бирергә мәҗбүр була әнисен. Һәм Бүләкбану үзенең менә тормыш гомеренең кышын менә шушы ялгызлыкта каршы алырга насыйп булгач, һәм шушы йортта тәрбияләнергә мәҗбүр була. Кызы аңа әлбәттә бик шалтыратып тора телефоннан, алар видеосвязьга да чыгалар. Ул шалтыраткан сайын әнисенә әйтә инде, әнисе чакыра инде аны, кызым кайт инде, сагындым бит инде, күрәсем килә бит инде үзеңне ди. Шушы имәнлекләрдә йөрисем килә синең белән ди. Шушы кошлар тавышын тыңлыйсым килә синең белән, үзем менә чыгып китсәм адашырмын дип куркам ди.
üzülüp sağına indi kızın. Büyük kulesi kile. Lakin durmuş. Anısıyla bitirmemiz indi. Bütün sürücüsüne. Ne yapar dramanın hazırlığıyla. Bizim komedi. Ana olarak kirek. Anda şimdi yaxşı turmuş ötken kişiler anda lekmeydi. Anda ağır turmuşlu kişiler indi. Şu an göre ama alar anda yaşarga umtulalar, yana turmuş kururga şu an göre mine şimdi situasyonlarda alar özlerin munsu itip his etmiler. Alar şimdi yaptı bizim kileşek var deyip şula itip yaşaylar. Şu an göre Alar köngüllerini düşürmüyor. Alar mine nindikinde ağırlık bulsa da köngüllerini düşürmüyor alar. Aların bütün ağırlıktan da nindidir bir jingillik doğurga tırışalar. Köngüllerin gözleri açalar alar. Matur etip yaşarga tırışalar. Dünyaga kelgensin eken ağırlıklarga birişmişe matur etip öterge kerek bitinde bu turmuş yolun şolay bit. Bular banu şolay ettirip ekrinine kızı bilen telefondan söyleşkenden soň Mınsız ser bulup kalsın deyin. Spektakl öziyetli iş görürsünüz. Büyük zor rahmet sizge cevabınız için Leyla. Köplerine bugünkü press konferensiyanın içinde bilede o Kazan Gayle üzerinde uzuğu da sıra tutturgandır belki. Şu oranda saylap almamızda tekmeli tügül sırayıp kınaydı. Spektakl görüyorları Ömer közüne jitülerine karamasdan Gayle'de karam. Hem şu numayda sözümüzde Tataristan Respublikası Ministrlar Kabinetinin Gражданlık hali aktları Türkiye İdaresi Başlığı Gülşah Radif kızı Nimatulina yoluysunuz ki Gülşah Radif'ine Tataristan'da 23. yılda 60 yaştan ülkende neçe kişi Gayle'ye Türkiye'den? Hayırlıken barınızga da türsüne etkende men birinçiden Hanis Nailович min teatrını zor beylem bilen tebrik edem. Çünkü bu teatr uzlandırmış yolu, ol üzerine zor baylık, zor bizning hazine, hem oğa da bizning yaş bulanlarına kaldıradırman bizning milli miras. Sizin sırama kelgende statistika sanları bitti özünçelikli. Bir yaktan karasan, olar zor da ikinci yaktan karasan olar tümende. Press konferensiya hazırlanında men maxsus karar aldım. Bizim 60 yaştan uzman xotinlar ko'p ekan. Olar soni 500ga yaqin tashkil etgan. Bir yoqdan ol ko'p, ikkinchi yoqdan ol ko'p. Bizning rayonlarga ko'z solsak, onda Layush da bor, Sarman da bor, Egerji da bor, Aqsubay da bor, Apas da bor, Qozon da bor. Bütün rayonlarda degandey bizning o'zlarining turmushlarini matur oila qurib ham olg'a toba baxtli qortliq degan bizning tushuncha bor. Bu baxtli qortliqda o'zlarining turmushlarini davom etib ham olg'a tobada bolalarni yaqinlarini ko'rsata turgan o'rnak bo'lib yashaylar. Shuni hisoblab aytsim kela, har yil sayin ZAGS organlari 5000ga yaqin o'tkazalar oila tantanalar. Birga yashovchi oilalar 50 yosh yashaylar, 60 yosh yashaylar, 70 yosh. Ul bit o'zi bir g'amir, ul o'zi bir turmush ham har vaqt ularni ko'rsatib, har vaqt ularni yoshlarga o'rnak etib keng ma'lumot choralariında belgilab, fotolar bilan, ma'lumot bilan biz ularni massa ko'lam choralarda belgilab ko'rsatamiz. Har bir oilaga kelganda har birisining o'z qiymatlari bor. Har birisining o'z nindidir sirlari bor. Har vaqt bu sir. Bu oila turmushining narsadan iborat? Eng tub tushunchasi. İbarasında bir sözden aytılır. O muhabbet. Muhabbetten başka bir narsa da bo'lmaydi. Agar de muhabbet
Тормышны да алып барасың, гаилә авырлыкларын да кичереп чыгасың һәм алга таба да балаларга, үзенең якыннарына бөтен үрнәк булып серләрен сөйләп бирәсең. Безнең мин дәвам итәм инде саннар турында. Мин яратам бит статистика саннарын. Быел безнең 20,000-гә якын яңа барлыкка килде. Һәм һәр вакыт алар белән очрашканда, аларны регистрациягә һәр вакыт алар белән очрашабыз. Һәм алардан сорыйбыз. Сез бу юнәлешкә ныклап уйлап, җентекләп керәсез, барысы да әйтәләр. Башны ияләр, әйе дип әйтәләр. Һәм без аларга һәр вакыт кисәтеп куябыз. Онытмагыз. Сезнең тормышыгызның дәвамы ул сездән генә тора. Сез һәр вакыт үзегезнең тормышыгызны корып, аларны алга таба алып барып, дәвам итә аласыз. Һәм бу спектакль бик рәхмәтле. Тинчурин театрына. Чөнки мондый спектакльне барлыкка килдерү, мондый спектакльне язу, Туфан Мендолинның булдыруы ул үзе шундай безнең гаилә кыйммәтләренә, гаилә тормышларына зур нәтиҗә. Без күрсәтәбез гади тормышны, без күрсәтәбез аның авыр хәлләрен, Ләлә апа сөйләп җибәрде. Без күрсәтәбез аның кимчелек якларына һәм барыбер дә тормышта һәр вакыт мәхәббәт хөкем сөрә һәм анардан башка бер нәрсә дә эшләп булмый. Барыгызга да бик зур рәхмәт. Сезгә рәхмәт бик зур, Ришат Гадиловна. Чыннан да Татарстанда матур яшәүче парлар Аллага шөкер күп. Быел бриллиант юлларын билгеләп үткән Мирхәт Сафаова һәм Венера Вали кызының Сувенир шуның ачык үрнәге. Алар да бүген безнең арабызда икәнемчә, Мирхәт абый гомер буе Казан химия технология институтында эшләгән, информатика укыткан, Венера Галиевна заводта кадрлар бүлеге булып, башлыгы булып хезмәт кылган. Икесе дә күп санлы почет грамоталары ияләре. Һәм Мирхәт Сафаевич Венера Галиевна кызы, Венера Галиевна сезне бирегә чакырабыз. Хәзер сезне шушы матур юбилеегыз белән безнең директорыбыз Фәнис Наилович сезне котлый. Һәм бер шәкертне дә чакырабыз тантаналы рәвештә тапшыруга. Безнең театр исеменнән спектакльләргә шундый сертификат бүләк итәбез сезгә. Театрдан безнең сертификаты һәм менә монда бүтән директорлар, татлары. Хөрмәтле Венера ханым, хөрмәтле Мирхәт әфәнде, мин сезне ихлас күңелдән күркәм юбилеегыз белән тәбрик итәм. Сез үткән тормыш юлыгыз ул безнең өчен үрнәк. Мин һәр вакыт аны әйтәм яшьләргә дә, үземә дә, чөнки сезгә карап без сокланабыз. Чөнки сезнең алып барылган тәҗрибәгез ул үзенә зур, мөһим һәм тәҗрибәле юл. Мин сезгә алга таба тормышыгызның һәр вакыт шул кул тотышып торырга, һәрберегезнең күзләренә карап, елмаеп яшәргә насыйп булсын. Сәламәт булыгыз, балаларыгызның тәүфиклыгын күрегез һәм алга таба да шундый сезнең алга таба юбилейларыгыз булыр. Без сезне көтеп калабыз бу бинада. Һәм бездән сезгә зур бүләк. Шундый безнең бар шундый китап, ул вакыйгалар татар милли ашлары. Һәм сезнең өеңездә һәр вакыт татар милли ашларының хисләре, хуш исле исләре булсын. Шунда безнең театрга килгән студентларга, яшьләргә үзебезнең мәхәббәтебезне күрсәтеп, аларда якты, матур сүзләр әйтеп, нәсихәтләрегезне биреп, спектакльләр барып китерсез. Безнең театрда күрүебезгә шат булабыз. Театрга туксан
Mında vakit vardır işte. Uzak mı? Siz hani düşünürken yazıp bilseniz biz hani sosyal şirketlere göre koyuyoruz. Bu tarihi Bizde tiyatroda havuzluk öğretimi. Düşme tiyatroda. Sonra vaktine. Düşme tiyatrosu vaktine. Siz hani iki oturup yazınız da biz gece veririz. Hem neden tiyatroda biz hani. Прям по английски, кстати, будет там Evet. вообще. Yani andıysa nerede var mı yeriz? Belki siz tiyatroda tanıştınız. Münir Hanım. Tiyatroda. Когда еще сидишь. И там так Arabalarga oturup, şuralarga oturup, ana türlü ülkelerde bulalar. Bizim Tatar rayonunda, şimdi Tatarstan'ın değil, bir ülkesinden, Bağdat rayonundan, Bir konuşmayın. şunda tiyatr kildi bizge. Bizim yurtumuz zordur ya, artistler bizim yurtta tuttulardır. İyi biz обязательно театрга барадыр, клубка. İyi buldu. Bir şulay алар килделер. Arşınmal alan bilen bizge. Şul kadar halkka akşadı o tiyatr. Şundan sonra anın yeri bizim avulda bir uzak saklandı. Arşınmal alanı. Bir kızımızga darı Sivil deyen isim bildik. Şimdi tarixi var burada. Demek sizin turmuşunuz tiyatroyla böyle. Ben tiyatrını horora yaratan, Tamaşaçı olarak. tamaşaçı olarak. Ondan sonra tiyatr yaş kiledir ya, hazır zamanı o kadar tübüldür. Hazır ücretler var tiyatrının. Allah sonra ağlarga bunun bir kerekleriyle şöyle bir ulayım. Bilesizmi, Ozan'da yaşap yatışı en көп yeri тұрған teatr bizim Keçiören teatrı. Biz 90'da yapıp 3 ay, bir yılın 3 ayın biz gastrolga çıkarız. Lakin şunu vakitte bizden yani sahnede spektaküller var. Şuna göre barda yapılarına da çıkan var, ondan sonra Berenger ayınlarına çıkan var, Marina'nın barda yapındı, bir uzakta yerken elimizde elegirek kovrek yeriydi, şimdiden de. Elek kovrek yeriydi. Şile bilir, onda dürüsünü aytkanda bizden Krasnoyarsk'ın uzak, Sibirsk'e hakkı var bitken var yedi. O 13 bin kilometre onda varıp aytı. Gün sayın spektaküller koyup. Şuna göre bir көп yeriyiz. Allah buyursa barda ayaklarına çıksak sizge aytırız. Onda tuğanlarımız vardır. Onlarını çağırırız. Spektaküller. İsmini unuttum. Kim gibi adamlar dediğiniz bir kızına. Sivil. Sirin bile onu da çağırırız. Biz kütüp kalabız. Siz ne bizim tiyatroda? Tabii sizin Aramızda. yolda. Ağolumuz, isimli ağolumuz. Tunguk. Tunguk. Nasıl tanımlar şaptırasız, imajlıkta. Zıvıra böyle yaptığımızı. Allah bilen biz Masbata bilen Bir yoldadır. ömür boyunca yaşayız. Birge çıkarışlarız, bizim savan toylardılar. Yarı bir Rahmet Bektaş. varsa da şundan da 60 yılına tıkıp da oturuşurlar ki Да, это вот şundan da hürmetli müslümanlar 60 yılına tıkıp 70, 80, 90 yılında birge karşılarga yazsa. Hazır ise biz sıralar ilişkine koşuyoruz. Hürmetli jurnalistler, sıra bilginde isim familiyasını hem mağlumat çarasının atasağız eder. Hem sıralar kimge yollayacağız. Вопросов нет? Sıralar var mı? Юг. Юг. Burada Все понятно. buradan bütün sizde kızlar boşak bazılar ayrıldılar. Nikah bize. Hayır. Ülkelerden bir daha başka mağdurrak tür yazmışlar da var. Yani siz faciale komediya koyuyorsunuz. Şiir, şöyle bir resmen belki siz cevap verirsiniz.
Мин директ башка формат, ишитер фажигада комедия ясоо бит коеме. Шиграк аңлатырсыз. Менимчә, теге хәзерге вакытта бөтен кешегә билгеледер, өлкән кешеләр алар күбәя башлый, алар менә пенсионный сорауларда инде тоже бик сискәндерә кешеләрне. Менә яшьләр алар әзәя хәзерге вакытта, әмма теге субуйларда шул ситуацияны үзгәртергә телиләр инде, тырышалар. Әмма теге хәзерге менә шәһәрдә аны күп була инде күбесенчә. Картларга ниндидер мөнәсәбәт үзгәрде. Шуңа күрә менә аларда менә картлар йортына озаталар инде шәһәрдә яшәүче яшьләр, аларның балалары. Шуңа күрә менә мондый фаҗигале урында гомернең тәмен тоеп яшәү безнең өчен шул кешеләрнең герой формасында без аны күрәбез. Шуңа күрә ул моңсуланып теге шул ситуацияга бирелеп яшәмиләр. Шул ситуацияны борырга, ничектер бу шартларда да яшәргә аларның безнең өчен шул бик әйбәт сыйфат. Шуңа күрә шуны алдык инде. Шундый шартларда тулы канлы тормыш белән яшәргә омтылалар. Менә герой формасында дисез. Менә миңа 86 яшь, мин җырлыйм, бирим. Телевизордан да күрсәтәләр. Мин без конца. Менә 86 яшьтә. Театрларда да күрсәтергә тиеш шундый кешеләр. Шунда алар шундый Алар бар. Нәкъ сезнең прототипыгыз бар анда. Идел журналы Мөршидә Кыямова, кызганычка каршы мин бу спектакльнең эчтәлеген белмим, ләкин менә шундый сорау туды. Ләлә апа сөйләгәндә дә Туфан әфәнде сорау сезгә, менә хәзер бит яшьләр, яшь иҗатчылар ничектер документальлекне яраталар. Соңгы менә премьералар да шуны раслады кебегәйме. Менә монда безнең Ләлә апа уйный торган роль ул теге тарихтан алынган дип түгел, тормыштан алынган дип аңладым мин. Шулаймы? Сез менә бу очракта нишләп безнең берәр татар язмышын аңладыгыз, тарихи язмышны? Менә мин мәсәлән журналист буларак түгел, гади тамашачы буларак ниндидер менә татарның тарихында булган бер образны күрер идем, сәхнәдән күрергә. Андый образлар бездә күп бит инде. Анысын аңлыйм, әмма образ әйтсәк, ул бер кеше һәм аның янында икенче актерлар инде уйный, безнең өчен ул ансамбль булырга тиеш иде. Шуңа күрә монда төп роль уйнаучы кеше юк, алар бөтенесе төп рольдә булырга тиеш иде. Чөнки безнең өлкән яшь картлык инде ул образ буларак бара инде. Картлык ул төрле була. Шуңа күрә шул төрле якларын да күрсәтеп, без шул пьесада күрсәтергә тырыштык инде. Тормыштан алынган бар димме? Бу ситуациялар барысы да тормыштан алынган. Без бит үзебез аңлыйбыз, без монда яшибез һәм һәр персонажның монологы бар, ул ничек монда эләккән һәм ул бик тормышчан монологлар. Аны бөтен кеше дә аңларга тиештер дип уйлыйм. Чөнки шул ситуация белән һәр кеше дә үз гомерендә берәр чак кисешкән иде. Менә бу фестиваль белән, әлбәттә, фестивальләр, бу спектакль белән фестивальләргә йөрерсез дип ышанмыйм инде, чөнки менә төрки фестивальләргә алып чыксагыз, татарлар шундый икән, туганнарын картлар йортына тапшыра икән дигән фикер тудырыр дип куркмыйсызмы?
Bizning tip maqsadimiz u bit 90 yillik o'tgan bu festival deb yursa biz bek shod bo'larmiz. Ammo shunday maqsad qo'ysak, aydagi festivalga yerdamiz, u festival ishini u durust bo'ladi menimcha. U biz anglarga tegish eng tip maqsadi endi bizning shu problemani ko'tarish. U problemani biz hozirgi vaqtda aniq ko'rsatmasak, balki bir 10 yildan so'ng bo'lacak. Шуңа күрә ул предупредительный спектакль да булырга тиеш инде минемчә. Чөнки соңга калабыз минемчә хәзерге вакытта. Тормыш шундый тиз бара, хәзер тормыш шундый тиз үзгәрә, кешеләрнең менә монда ниндидер мораль яктан, этика ягыннан бик тиз үзгәрә кеше. Шуңа күрә без моны күрсәтмәсәк, biz аны bir 5-10 yıldan soң үзгәртә алмыйбыз инде. Күрсәтмәсәк, тәгәрсен булады. Bir-iki sözünü әйтеп узайм. Bu спектакль турында сөйләгәндә безнең Туфаныч бик күптән тәгелнән биреп сөйләшүләр бара иде инде. Менә олугуннар белән бергә яхшы гына спектакль куярга кирәк дип, аннан соң Шамил белән сөйләшүләр булды аларның. Беләсезме, бу менә фестивальләргә алып барып, татарлар шундый икән, шулай кертергә дигән әйбер түгел. Беләсезме, һәр милләттә дә бар бу әйбер. Һәр белән аңлыйм, элек-электән татар кешеләре туганнары бараган, анда туганнары булмаса дуслары, күршеләре бараган, чыннан да шулай. Шуннан да шулай булган, атанасы булмаса дип әйтәләр. Ләкин бездә менә шундый очраклардан страховаться итәлгән кешеләр түгел. Дөньяда төрле хәлләр була. Менә чит милләт кешесе карап утыра икән, шушы безнең спектакльне бүтән җирдә алар бит уйлаячак үзләренең турында. Нинди генә милләт караса да үзләренең туганнарын күз алларына китереп утырачаклар. Үзләренең күргән кешеләрен. Һәм менә бу спектакльдәге нәрсә дип әйтим, бу язмалар һәм спектакльләр, алар үзебезнең җыелма образ. Ләкин ул Шамил Хәтимовтан язган вакытта күргән. Без бит бик еш кына картлар йортларына барып куябыз. Менә шу олылар йорты дип әйтик инде. Спектакльләр куябыз, алар белән очрашулар бар безнең. Шул вакытта да күрелгән образлар иде булган. Һәм бу проблеманы күрсәтергә кирәк. Бу бер яктан безнең тамам проблема дибез инде. Ул проблема менә бу әти-әниләрен карарга, балалары булмау, анда туганнары булмау, һәм алар шушы йортта килеп эләккәннәр икән. Ләкин бит анда да тормыш бар. Анда да бу спектакльдәге кебек кызык табалар, анда да яшәү мәгънәсе табалар. Һәм анда да бу картлык дигән әйбер сындырмый берсендә. Әләм әнисе дә бик хәлле генә булса да бөтен күңелендәгесен әйтеп бирми бит. Кызына. Шуңа күрә бу спектакль безнең уен чыны белән бергә бик тирән проблемаларны күтәрә, ләкин һәм күрсәтә бу безнең халыкның нык бәдәнле, нык ихтиярлы кеше икәнен. Бернинди генә авырлыклар алдында да сынмый торган икәнен. Һәм бик күп уен көлке белән бергә бара. Шуңа күрә шушы артистлар аркылы, шушы әсәр аркылы без күрсәтәбез. Менә нинди авыр вакытта да үзләренең җан күңеллекләрен югалтмый торган безнең татарлар. Аңларга кирәк, хәзерге вакытта яшь буын, урта буын, алар хәзерге вакытта бүгенге көн белән генә яшиләр. Шундый социаль челтәрләрдә шулай әйтәләр инде, бүгенге көн белән яшә, получать жизнь и всё дигәндә. Шуңа күрә менә Лев Николаевич Толстойның Холстомер дигән әсәре бар. Анда Холстомер атлары, яшь атлары янына кергәч иде, алар аңа әйтәләр, ты худ, болен и так далее. Вот шундый бирәләр инде аңа. И Холстомер говорит так: они обвиняли меня в том, чему сами в конце жизни будут подлежать. Все мы будем подлежать, все.
он говорит. И поэтому вот шу bir kun bilen yaşavchi kishilarga da u balki mana shunday ibrat bo'lar edi. Şunu aytib o'tesim keladi, biz bu spektaklni qo'yganlar narsa aytasimiz keladi. Mana bunday hollar albatta bo'lmasin edi o'tirmishda. Balalar tug'ay ekan bu dunyoga. U ota-onasining mana nazını duyup, ota-onasının жылы qanati ostunda mehribon shafqatli iyilikli bo'lib o'ssinlar edi balalar. Ham kelajakda Allohning eti-enilari ulg'aygach, shu balalar eti-enilarini o'z qanotlari ostına olib, ranjitmisha, mehribon shafqat ko'rsatib, hurmat etib, ota-ona haqqini haqlab yashasınlar deb aytasimiz keladi. Lakin kızganaç turmuş bit ol, bir katlarlı eyber, biz degan chekne bulmay. Hem şunu ayteskile, kişiler zinhar ederiz mehribonlikni, shafqatlilikni yo'qotmaygali. Bu bizim o'zimizdan turadi. Mana mehribonlik, shafqat kimdan turadi? O'zimizdan turadi. Ota-onalarni ranjitib bilmeydi o kırgınlıkның da kırgınlığı indi bu. Eğer de o bala isen sağ iken ama Allah Teala hayırlı ömrün bergen iken, qora indi ota-onamni, hürmetle, yorar. Mana şunu aytayotganmiz biz. Sverozadача spektakli degan emir var mana. Ama sverozadачасы şu. Kishi kelayotgan spektaklga azrak мен анда мехрибон ырдыктан салып кетсем деген үмітімдемін. Мен бір-екі сөз айтайын, мен может қашарақ айтамын. Ләнәфа әлбәттә безнең лирический героиня ул бик тормышта да әйбәт, рольләрендә бик матур дип уйлыйм инде. Әйел апаның сүзләре бик дөрес, әмма ләкин менә мин спектакль турындарак әйтәсем килә, эшләрен сөйләмим. Менә бүген kim garantiya bera ola, qartaygaч men qartlar yurtuna әйтмәм дип. Беркем дә гарантия бера алмый. Анда галимләрдә эләгә, анда гали кешеләрдә эләгә, авыл кешеләрдә, анда бик бай кешеләрдә, бай булып яшәгән, рәхәттә яшәгән кешеләрдә эләгә. Без аларны ишетеп күреп торабыз инде тормышта баралар. Бик зур шәхесләрдә эләгә анда, гали кешеләрдә эләгә, һәммәсе дә эләгә. Bu bulgan hem bulaşa. Менә безнең максатыбыз bu spektaklьне карагач кешеләр курыкмасыннар иде. Ялгызлыктан. Бит авыллар бетеп бара, ялгыз интегеп яшәгән кешеләр бар. Ашарларына китерүче юк. Монда тамаклар тук, үсләре бетеп шаяралар күрәләр. Картларга общение кирәгеме, алар сөйләшеп торырга, общаться итәргә яраталар. Менә безнең максатыбыз бу. Менә өлкәннәр, ялгыз кешеләр курыкмасыннар. Менә үз тормышы белән, үз гаиләсе белән яшәгән кеше шунда килеп эләккәч инде алар шул хәлдә кала. Менә алар безнең менә шу әйтер сүзебез шундыйрак бу спектакльдә. Моңсу комедия, ничек моңсу? Картлык. Бөтен кешеләр килә, менә күзләребез җитәлибез бит инде җырларда да шулай җырлыйбыз. Ничек моңсу? Чөнки өлкәннәр. Ничек комедия? Өлкәннәр арасында шул хәтле кызык кешеләр бар бит. Менә мин карт әбиләр белән үскән, әбиләр җанына әбиләр кирәгли. Алар бит шул хәтле кызык. Алар арасында шул хәтле шәхесләр бар. Алар арасында шундый кызык сөйләүчеләр бар. Әлбәттә өлкәннәр барган кешеләр тире ялгышалар бит инде. Менә өлкән кешеләрне без балачага өммәтендә дибез, име? Балачагалар ялгыш әйтсә, бер нәрсәне көтегрәк әйтсә, без бит теге biz aytib künüz yaratib kulamiz. Ülkənlərdən də şulay. Mikrofonu bitirəmədik. Tirəb çelimiyəm. Mənə şuna görə bunda komediya da var, bir qatı külüb otura turgan orunlar da var, işlərini söyləyəm. Bunda da turmuş var, qartlar yurtunda da bir-birisini tobalar, üylənişələr, dostlaşalar, bir-birisine mənə quşamatlar bilə etələr, mənə bülət var, o papaları qapadı. Mənə şunday bir көңіллі spektaklimiz.
Моңсу түгел, жылтлата да, жырлата да, күлдіре де тұрған шундай спектакль біз келіп шығашақ, әлі ішлеп кіне отабыз. Мен анда директор ролін башқарған енді, наконец-то өз яшымдағы роліні, әлі мен яшырақ вақыттағы тарихи қошықларны, көмші қошықларны ойнадым. Бұл спектакльда енді мен заведующий, шундайрақ башқарған енді. Мына менің етесі келген сөзім бүгін конференцияда шу еді. Ғабилуна. Регина Фарова, Миллиард Татар. Меніңше, сіздің пьес темасы Байдулла Батулланың «Береді помни» фильмін ашыған. Бәлки юқма. Ол нендетір ұлы яштағы кішілердің кризисі да бола деп әйткен еді. Сіздің де шулай ма? Анда кризис деген әйбір, міне аңларға керек. Біз бет айтамыз енді, біздің түп персонаж жоқ. Анда бет түп персонаж екі кіші, аларның ғайләсі. Шуңа көрі аларның нендетір шундай ситуацияларды өтіп, енді нешік кіші яңара енді. Әмі біздің ситуация екіншірек, чүнки біз қартлық темасын аламыз. Қартлық темасы ол кризис түгіл ме? Қартлық кризис? Жоқ, аңларға керек. Қартлық кім үшін кризис вақыт, кімніңдір подведение итогов енді. Көбісінше кішілер, те люди, которые к старости уже перестают что-то, как-то двигаться дальше, для них это просто как итог и доживание тела, да, своего. Но да, преображение идет именно через комедийную ситуацию, то есть никаких острых, каких-то таких серьезных, глубоких проблем мы затрагиваем только, можно сказать, во втором акте, и то это через монологи. Но сказать, что как бы это такая вот кризисная, чисто кризисная ситуация, мы бы не сказали, потому что это все-таки как такой праздник, через праздник решается, потому что туй инде у бейрам, шул бейрамны үткәрер өчен, бейрам ул биттәге тормышны үзгәртү өчен, әмма теге якты якка үзгәртү өчен. Инде шуңа күрә без шулай аны алабыз инде. Кадерле журналистлар, кадерле катнашучылар пресс-конференцияда бүгенге фикер алышу, минемчә, ул бик тә җитди һәм шундай тирән проблемаларны күтәрә. Сез сораулар бирәсез, картлык, мондый кризис чоры. Һәм тормышның һәр вакыт без үтәбез бит. Яшьлек чоры бар, уфтабон чоры бар, аннан соң өлкәнәю чоры бар, аннан соң картлык чоры бар. Һәр вакытта кеше үзенең тормышында үз ниятләре белән ала да тормышын алып бара. Өйләнешкәндә мин һәр вакыт барларга әйтәм, әгәр дә сез бергә карыйсыз икән бу юлда, әгәр дә сез бергә үзләрегезнең планнарыгызны корасыз икән, сезнең тормышыгызда уртак эшләрегез була һәм сез алга таба да үзләрегезнең гаилә корып, ныклы гаилә оештырып дәвам итәрсез үзегезнең тормышыгызны. Һәм бу спектакль минемчә шундый күп сораулар тудырды. Минем өчен ул бик тә мөһим, чөнки безнең тормышта сораулар шактый. Аерылышалар да, без ул турыда бик кайгыртабыз. Быел безнең аерылышу саннары артмады, дип әйтергә була. Барыбер дә без һәр вакыт андыйбыз, анда балалар ятим кала бит. Ятим балалар кала. Әгәр дә яшьләр аерылышканда үзләренең вазифаларын, үзләренең җаваплылыгын нык итеп сизсәләр, минемчә мондый очраклар булмас иде. Һәрбер кешенең бит аңлата торасың, аңлатасың, балалар ятим калалар дип. Районнарга чыкканда мин еш кына оештырам шундый очрашулар яшьләр белән. Сөйләшәбез алар белән. Алар безгә алдан әйтмәделәр. Нишләп әйтмәделәр? Киңәш итмәделәр. Менемчә, бу фикер алышу мәйданчылыгы безнең өчен бик мөһим.
Һәм бу шундый сөйләшүләр булырга тиеш. Безнең тормышта шундый ямьсез, Ләләбай әйткән, механизмнан сызлыкны күрсәтә торган балалар булмас өчен. Һәм безнең әти-әниебезне карап, хөрмәтләп, назлап, аларны фани дөньяга озата торган. Һәрбер кешенең, мин әйттем бит, 300-гә якын кеше үзенең гаиләләрен курдылар. Алар һәрберсе бәхетле. Алар ышанасызмы юк, алар күзгә кара, кулга тотышып, шулай басып торалар, калтырап. Димәк, тормыш алга таба бара. Siz әйтәсез, картлык ул кризис чоры. Бердә юк, бернинди кризис юк. Һәр вакытның үз мәхәббәте бар. Һәр вакытның үз Мен адрес аңламаганмын да, адрес аңламаганмын. Бу очракта һәр тормышның, һәр яшәешнең үз мәхәббәте бар. Һәм минемчә, Фәнис Ләймович, сезнең бик тә отышлы, бик тә тамашачысы җәлеп итә торган спектакль тормышка килә. Һәм бу очракта мин Мәдәният министрлыгына зур рәхмәтләр әйтәм, чөнки бу мәсьәләне Иран Хәзәнов белән күтәргәндә, мин әйттем, безгә кирәк шундый уйландыра торган гаилә турында, балалар үстерү турында, безнең тормышыбыз турында әсәрләр кирәк. Театрда концерт программалары булсын, выставкалар булсын, күрсәтергә кирәк. Безнең бит үрнәк гаиләләр бар. Без бүген күрдек аларның берсен. Үзебезгә килгәндә без аны уялып утырабыз. Быел бик зур конкурс игълан ителде безнең президентыбызның Владимир Владимирович Путин белән. Ул игълан ителде, это дело семейное, дип аталар өчен килгәндә. Там могут принимать участие бөтен гаилә, олы яшьтәге, кеше буын, яшь буын. Һәм үзләренең нәтиҗәләрен күрсәтеп, үзләренең бөтен мөмкинлекләрен, серләрен ачып, бу конкурста теркәлеп, анда зур-зур бүләкләр яуларга була. Мин барыгызны да, монда кемдер кыйнсынып утыра, кемдер сөйләшеп утыра. Бу конкурста катнашырга ниятлим, чөнки бу очракта без үзебезне күрсәтә алабыз. Безнең уже 18 ел республика күләмендә үткәрелгән нечкәлек конкурсы. Бу конкурс аша 10 меңгә якын гаилә узды. Һәрберсе бу конкурста катнашканда, алар күрсәтәләр үзләренең нәтиҗәләрен. Алар күрсәтәләр, ничек алар тырышалар, ничек балаларны үстерәләр, нинди чаралар үткәрәләр. Һәм бу очракта без үткәрәбез алар белән сөйләшү. Миңа һәр вакыт кызык. Менә нәрсәгә сез бу конкурста катнашасыз? Ул бит мәшәкать, ул бит вакыт уздыру, ул бит үзегезнең эштән баш тарту дигән сүз. Миңа бер акыллы яшь, 32 яшь аларга ул форматта яшәйде. Мин аңладым, миңа гаиләне берләштерергә кирәк. Аның дүрт баласы бар. Бөтенесе ирем бер якта, мин икенче якта, балалар үз эшләре белән шөгыльләнә. Безнең гаилә таркала. Мин аңладым, миңа кирәк аны берләштерә торган ниндидер чара. Бу конкурс турында мин укыдым да, мин әйттем, катнашырга кирәк. Оештырды, бөтенесен матур гына теркәп куйды, һәм алар җиңеп тә чыктылар бар. Вот аны онытмаска кирәк. Бик зур рәхмәт. Әйе. Катнашучылар бар. Сез театрда да катнаштыңыз. Элиса, вы не штябите. Сұраудан башта, мені тыңлап тұрдым да, миңа әлегә кадәр бұл спектакль қызық кебек түгел, чөнки бу темага спектакльләр булганы бар, Аяз абыйныкы да бар, әбиләргә җитми гел куелып торган. То есть һәм шул сверхзадача аларның берсендә дә. Шуның белән сез нәрсәдер яңалык әйтмисез кебек. Бер карасам бит ул картлар йортына эләгү
Jünsiz otanalar üzerinde de kubisi, bütün bağlar gayipli tügül. Hem bizim ilde pensiyanın ortam az buluğu, hem Kortaşık olmaşa buluğundan da gile başka ilde, Kortaşıklar olar eylet, pensiyanın kupalar, hem kortlar maddi miskin tügül. Bizde miskin kortlarını balağa cevap kaldırıp, bala jünsiz dibeydi, oluşur tabii. Hem siz de şu çamadını doğan eğlendirip çıkarasız gibi bir karasın. Soralım, prototipleri var mı? Siz bitinde üzere söyleyeceğiz, artistler, Şamil Yosan'dan indir prototipler kurgen mi bunlarda, konkretli kişiler, belki bilgili kişiler? Soral şu. Мен Şamil bilen tersim eykende bu spektakldeki personajların karakteri bilen kızıksınmadım. Şamil elbette indi koyandır kökten alıp yazmağandır. Prototipleri bardır indi, bardır bu obrazlar. Özünüzün geroyunuzun prototipini, siz özünüz prototip toptunuz mu? Elas nulya ne bildi? Resim etkende prototipini topmadım. Topmadım prototipini. Siz ne söyleyebilirsiniz benim fikrim? Sizin fikriniz, her bir kişinin öz fikrinde elbette belki sizge kızıkta bulmasın dolayı kızıkta bu şeyler, tamaşaçılar arasında yaratıp barışçılar burada bir şanımız spektaklini biz anlaşılan şirinleştiğimiz tamaşaçılar başlayalım. Andaki vakıyalar başta da turmuşta bulatıran vakıyalar, turmuşta bulatıran haller. Tufan Esmer Zeytiz. Menimçe belki bu tema ko'tarildi, ko'kda ko'tarildidir deb o'ylayman. Ammo hozirgi vaqtda bizga shu tema yaqin deb ne uchun? Chunki men aytib o'tdim endi hozirgi vaqtda, hozirgi turmushda endi ulug' bugun ko'payya, yoshlar azayya, shunga ko'ra qartishlarga endi ehtirom, уважение keta boshladi. Shunga ko'ra shu temani biz ko'tarib endi chiqamiz. Bizning mana bu spektaklni qo'yuvining tub maqsadi endi. Shunga ko'ra har aybining o'z temasi bo'lar, ammo u temalar kişiler aytar bütün dünya dramaturgiyasında unik süjet, şu an kadar şu unik süjetten biz çıkalmıyoruz. Tege Mars turunda koyalmıyoruz, Jüpiter turunda yaşaşı kişiler, hayvanlar ve canlılar turunda. Tege o kişilikle kişiye anlaşılgan ayber olurlar diye. Biz bir tiyatr halk için, kişi için işleyim. Şuna göre biz şunday temani aluvimizga bek şadmiz birinchidan. İkinciden şu 90 yıllık bizga anlarga kerak. 90 yıllık bu bizning ulkan bugun olib borgan ishi bilan biz 90 yillikka kelib jetdik. Shunga ko'ra men yonidan aytaman endi rahmat yuzimdan bu spektaklni biz chiqarga o'yladik. Mening uchun u bir dürüst ayber ham уважение degan ayber bo'lurga tegish ulkan bo'lga teatrda da. Chunki menimcha hozirgi vaqtda ulkan bo'lga teatrda nimdir пренебрежение bor. Afayda so'rashni davom eting. Bu problemanın kishi bolalarga qo'yib qolmasa davlat problemasi bo'luvida ko'rsatilayotgan manda sizni. Bu men shuni aytdim. Siz kelgach ko'rarsiz, chunki anda kontrast bor. Chunki masalan Leyla opaning personaj o'ynagan Bulakbano opaning qizi shu qartlar yurtida Germaniyada ishlaydi. Ham u ko'rsataydi. Mana hozir biz bunda tagida seni unutdingmi? Shunga ko'ra shunday parallellar
бар анда. Анда видеозвонок инде. Хәзерге вакытта яшибез бит без. Шуңа күрә видеозвонок буенча алар бер-берсенә шалтыраталар инде. Күбесенчә аның кызы шалтырата. Чөнки аның төп максаты инде ул дарулар җибәрә, менә шул даруларны да алар эшләргә тиеш. Әмма без аңларга тиеш, безнең менә спектакльдә, безнең картлар арасында ул бик очень душевные, с пониманием относящиеся друг к другу, они друг другу очень человечные и друг друга поддерживают и с пониманием относятся. Поэтому это для нас очень важно, что это очень как бы это заведение с человеческим лицом все-таки у нас. Бар, андыйлар бар безнең, картлар йортында да язучылар. Шулар 300 кеше арасында аларның 1% тәшкил итә шулар. Сорауга җавап биреп, мин бу теманы яңа язып чыгам октябрьдә, һәм без бу картлар йортында сораштыру үткәрдек өлкәннәр арасында. Сез мәхәббәткә ышанасызмы? Sizin yanınızda iptaş bulup dileysizmi? Siz hatta seksual yaktan özünüzde привлекательный дип саныйсызмы дигән сораулар белән. Һәм шаккатык 80-85-70 яшьлек кешеләр алар мәхәббәткә ышана, аны көтә һәм үзләрен бик привлекательный кеше дип саныйлар. Кризис юк анда. Ойбылдылым спектакль Ценчурин театрының юбилей сезонының беренче премьерасы 90-нчы сезон дәвамында яңа спектакльләрдән тыш башка бик күп проектларда көтелә һәм булачак. Хөрмәтле журналистлар, хөрмәтле кунаклар, сезгә пресс-конференциядә катнашуыгыз өчен бик зур рәхмәт. Һәрвакыт элемтәдә булыйк. Сезне премьерада көтеп калабыз. 26 октябрьдә 18 сәгать 30 минутта әлеге спектакль булачак. Бик зур рәхмәт килгәнегез өчен. Хәзер барлык теләүчеләрне Казан гаилә үзәге булып экскурсия булачак. Рәхим итегез. Бик зур рәхмәт.